Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. ТМТV каналында һәр шимбә кичендәгечә сезнең котлаулардан төзелгән музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Гөлназ Сираева. Алтын көзнең 2нче аен ваклыйбыз, дуслар. Атна ахырын, ял көннәрен күпләр көтеп алганнардыр. Авыр эш атнасыннан соң хәзер иркенләп ял итәргә кирәк. Бүгенге көн 6 октябрь дөньяга күп кенә танылган шәхесләрне бүләк иткән икән. Мәсәлән, 1887 елда француз архитекторы, рәссам, язучы Шарль-Эдуард Ле Корбюзье, 1947 елда татар галиме, мәдәният хезмәткәре Гали Арсланов, 1951 елда Рәсәй киноактрисасы Ирина Шевчук, 1993 елда татар хоккейчысы Наил Якупов дөньяга килгәннәр. Сезнең якыннарыгызның да шушы көннәрдә туган көннәре булса, аларны котларга оныта күрмәгез. Котлауларыгыз, кыйммәтле бүләкләрегез белән бергә җырлы тәбрикләү дә юллагыз. Якыннарыгызны җырлы тәбрикләү белән сөендерү өчен котлауларыгызны шәршәмбе киченә кадәр 8171 номерына яисә 527-90-26 номерына шалтыратып ТМТV каналына музыкаль бүләк тапшыруына юллагыз. Ә хәзер кичебезне ямьләп, җылытып җибәрәчәк тәбрикләүләргә күчик. Беренче котлау сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Резида ханым сезне чакырабыз. 4 октябрьдә Ярчаллы шәһәрендә яшәүче кадерле әниебез Мингазова Резида Рәхимулла кызының туган көне иде. Кадерледән кадерле әниебез, без сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән тәбриклибез. Озын гомер, саулык, ак бәхетләр телибез. Балаларыңның игелеген күреп, безне куандырып, йөзгәчә яшә әле әни. Без сине яратып, горурланып, сиңа сокланып, яшәү көче алып яшибез. Син тормышыбызның якты маягы, җылы учагы. Мең рәхмәтлебез сиңа, әни. Шатлык, бәхет һәм тынычлык бездән шул теләкләр һәр көнгә. Безне куандырып озак яшә, лаеклы син хөрмәт кадергә. Әлеге изге теләкләрне сезне үзелеп яратучы улыгыз Рафил, киленегез Айсылу, оныгыз Илдар һәм якын туганнарыгыз юллаган. Һәм Илнар Сәйфиев башкаруында нурлар чәчеп яшә әнкәй җыры сезгә якыннарыгыздан бүләк булып барып ирешсен. Рәхим итеп карагыз. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсеңлә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебек кадерле. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар.
Тәл-тәл тұрмыш yolunda Сиңа булган барлык хисләремдә Рәхмәтемдә шушы җырымда Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда Көтмәгәндә килсен шатлыклар Телим сиңа әнкәй якты көннәр Бәхетле һәм тыныч картлыклар Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда Көтмәгәндә килсен шатлыклар Телим сиңа әнкәй якты көннәр Бәхетле һәм тыныч картлыклар Телим сиңа әнкәй якты көннәр Бәхетле һәм тыныч картлыклар Музыкаль бүләк программасын дәвам итеп, алдагы тәбрикләүгә күчәбез. Бу котлау сүзләре Ришат әфәнде сезгә юлланыр. Актаныш районында яшәүче, сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез, дәү әтиебез Закиров Ришат Рәхимҗан улын 60 яшь тулган көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Кадерле безнең. Без сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Безнең өчен борчылып типкән йөрәгеңә Ходай саулыгын бирсен һәр вакыттагыча. Йомшак күңелле, ачык йөзле, кайгыртучан, иң кадерле кешебез булып калсаң иде. Әниебез белән тигезлектә үстергән балаларыгызның игелеген күреп, һәр вакыттагыча тырыш, уңган, үрнәк парлар булып озын гомер кичерергә язсын сезгә. Без дә балаларыбызга сезнең кебек үрнәк була алсак иде. Нинди бәхет һәр көн сөенешеп, әти-әни диеп дәшәбез. Без бәхетле җирдә сез булганга, картайганчы тигез яшәгез. Әниебезгә терәк булсаң, безнең өчен үрнәк син. Авырмыйча озак яшә, безгә бик тә кирәк син. Иң ихлас теләкләр белән әниебез Рәшидә, балаларың Рифат, Рифкат, Рәдифә гаиләләре диелгән котлауда. Алдагы җыр сезгә бүләк. Рәхим итеп карагыз.
Чираттагы җырлы тәбрикләүгә күчеп, телевизор каршына Әминә ханымны чакырабыз. Бүген Кукмарада яшәүче кадерле киленебез Сабирова Әминә Хуҗаәхмәт кызының 50 яшьлек юбилее. Кадерлебез, сине чын күңелдән гомереңнең шундый истәлекле бәйрәме белән тәбриклибез. Сиңа ныклы сәламәтлек, ап-пак бәхетләр, озын гомер телибез. Гел шундый мәрхәмәтле, тәмле телле, гүзәл һәм иң газизебез булып калсаң иде. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә сиңа бүләк итәсе. Дөньядагы матур сүзләрнең дә иң җылысын килә әйтәсе. Синең тормышың күпләргә үрнәк, шуңа сине хөрмәтлибез. Сиңа насип булган бәхет, шатлык, яхшы көннәр мәңге бетмәсен дибез. Иң изге теләкләр белән Фирдәүз апагыз һәм аның кызлары Лилия белән Гөлия котлыйлар сезне. Һәм Илмира Сөләйманова башкаруында юбилей дигән җыр бүләк итәләр. Әлеге ихлас теләкләргә без дә чын күңелдән кушылабыз. Юбилейегыз котлы, мүбәрәк булсын. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны үстәсен.
Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Алдағы тәбрикләүгә күчегәле дуслар. Бу котлау сүзләре Рафил әфәндегә юлланыр. Бүген безнең гаиләдә зур бәйрәм. Сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез Габдрахманов Рафил Әхтәм улының туган көне. Кадерлебез, сине чын күңелдән бәйрәмең белән тәбриклибез. Сиңа озын гомер, гомерең буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, шатлык, куанычлар телибез. Һәр вакыт шундый тырыш, эшчән, киң күңелле һәм ачык йөзле булып кал. Син бит безнең тормыш яме, авырлыклар килсә нык терәк. Әни белән бергә озак яшә. Син бит әле безгә бик кирәк. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылган эшең бары изгелек. Шатлыкларда үтсен синең көннәр, бәхетләрең булсын гомерлек. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшегез Наилә, кызларыгыз Ләйсән һәм Раилә. Алар сезгә Динә һәм Рафаил Латыйповлар башкаруында җаным җырын бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз. Музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез һәм алдагы тәбрикләү сүзләре туй көне уңаеннан яңгырар. Бүген безнең өйләнешүебезгә 5 ел тулды.
Шул уңайдан кадерле тормыш иптәшем, әтиебез Абзалов Илнар Илдар улын чын күңелдән котлыйм. Илнар Илдар улын чын гына очрашып кавышкан идек. Инде 5 ел вакыт үткән дә киткән. Бер-беребезгә булган кадер-хөрмәт, сөю хисләрен һич сүрелдермичә, гел шулай бер-беребезнең йөрәк җылысын тоеп, бәхетле, озын-озак гомер кичерергә, җитеш, мул, матур тормышта яшәргә, балаларны сәламәт итеп үстереп, аякка бастырырга язса иде берүк. Синең өчен яшим дөньяда, көч бирдең син алга атларга. Кайда барсам, сиңа ашкынам, алыштырмам сине ятларга. Икебезне дә чын күңелдән котлап, һәм сине бик тә яратып тормыш иптәшең Лилия һәм кызыбыз Камилә, улыбыз Амир диелгән котлауда һәм Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмов башкаруында Җанашым җыры сезгә бүләк. Бәйрәмегез белән сезне. Чираттагы җырлы котлауга күчәбез. Бүген Казанда яшәүче кызыбыз, кадерле туганыбыз Төхвәтуллина Сиринә Хәмбәл кызының туган көне. Без сине чын күңелдән шундый якты бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа кояштай озын гомер, гомерең буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, шатлык, сөенечләр, олы бәхет, зур уңышлар телибез. Тормыш иптәшең Айрат белән
Тигезлектә балаларыгызны тәүфиклы, игелекле итеп үстерергә, җитеш, матур, рәхәт тормышта яшәргә язсын. Бар теләкләрең дә шыңга ашсын. Гел шулай матур, мөлаем, киң күңелле туган җанлы булып кал. Иртә таңда чыккан назлы кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлы, кайгы җиле бер дә тимәсен. Иң изге теләкләр белән әтиегез Хәмбәл, әниегез Рауза, абыегыз Рифат, апагыз Зөлфия гаиләләре котлыйлар һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәләр. Насып булсын очрашулар тагын безгә, уздык күңел түрегезгә. Күңелегезнең түре иркен япты икән, шуны яз икән күңелегездә. Насып булсын очрашулар тагын безгә, насып булсын очрашулар Насып булсын улы язларны бергә күрү, бәйрәмнәрдә бергә йөрү, сөенечтән бергәләшеп уйнау көлү, күңелләрне җырга төрү. Насып булсын бәйрәмнәрдә бергә йөрү, насып булсын бәйрәмнәрдә бергә йөрү. Насып булсын нигъмәт тулы табыннарда, тагын шулай җыйналырга. Яхшылыктан, якынлыктан, җырдан, моңнан җирдә мәңге сыйланырга. Насып булсын тагын шулай җыйналырга, насып булсын тагын шулай җыйналырга, насып булсын тагын шулай җыйналырга, насып булсын, насып булсын. Соңгы тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Тәнзилә ханым сезне чакырабыз. Бүген олы хөрмәткә лаек, кадерле газиз кешебез әниебез Гараева Тәнзилә Камал кызының гомер бәйрәме туган көне. Әни, сине ихлас йөрәктән шундый истәлекле бәйрәмең белән тәбриклибез. Сиңа гомернең иң узынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын телибез. Әтиебез Нурия Әхмәт белән тигезлектә яшәргә, бала оныклар игелегендә, сау-сәламәт килеш, Ходай Тәгаләнең һәр биргән көнен сөенеп каршыларга язсын. Күзләреңнән, йөзләреңнән иман нуры бөркелә. Синдәй сабыр, синдәй ихлас юктыр җирдә беркемдә. Үлән чәең, дугаларың, шифа җанга, күңелгә,
әти белән тигез булып, игелек күр гомергә. Иң изге теләкләр белән сине бик тә хөрмәт итүче барлык туганнар, дуслар һәм әтиебез Нурәхмәт исеменнән кызың Альмира, киявең Альберт, оныкларың диелгән котлауда. Һәм алдагы җырны алар сезгә бүләк итәләр. Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тәмам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләп, җыр бүләк итә аласыз. Моның өчен атна дәвамында чәршәмбе киченә кадәр 8171 номерына яисә 527-9026 номерына шалтыратып, котлауларыгызны TMTV каналына юллагыз. Теләүчеләр өчен котлауларны DVD-га яздырып бирү мөмкинлеге дә бар. Тулырак мәгълүмат белү өчен 527-9026 номерына шалтыратыгыз яисә tmtvonline.ru сайтына кирегез. Анда бары да аңлатып язылган. Ә без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезне котлауларыгыз белән сөендерербез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7-дә TMTV каналында музыкаль бүләк программасы. Ә бүгенгә мин Гөлназ сезнең белән саубуллашам. Ялларыгыз матур үтсен. Сау булыгыз.